Күннәрдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры 90-нчы юбилей сезонын ачты. Тамашачылар өчен театрның камера оркестры чыгыш ясады һәм Нәкый Исәнбәт туплаган Татар халык дастаны буенча Идегәй спектакле тәкъдим ителде. Сезон ачылышыннан хәбәрчебез репортажы. Күркәм гадәт буенча һәр елны бу көн зурлап бәйрәм ителә. Әмма Тинчурин театрына 90 ел тулу театр тарихында аеруча зур вакыйга. Тамашачыларны театр артистлары һәм Ильяс Камал җитәкчелегендәге театр оркестры каршы алды. 90-нчы юбилей сезоны Нәкый Исәнбәт туплаган Татар халык дастаны Туфан Имаметдинов инсценировкасы буенча куелган Идегәй спектакле белән ачылды. 90 еллыкны башлап җибәрәбез, 90 ел сезонны. Бөтенебездә инде теге күркәм, кәефләр яхшы. 1 октябрьдән башлап җибәрәбез шушы юбилейга багышланган конкурс, фестиваль, мәктәп яны театрлары белән һәм семья театрлары белән әле бу беренче мондый фестиваль. Идегәй спектакле Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланып куелды. Туктамыш хан ролен башкаручы Татарстанның ат казанган артисты Ире Хафизов бәйрәм уңаеннан үзенең теләкләрен җиткерде. Biz үзебезнең юбилей сезонын башлап җибәрәбез. Әлбәттә үземнең коллегаларыма Алла бирсә сезон уңышлы килсен дип телим. Инде яраткан тамашачыларыбызны үзебезнең күркәм матур залларыбызда көтәбез, чөнки безнең залларыбызда алар өчен яңа урындыклар куелды. Һәм инде без аларны үзебезнең киләчәк сезоныбызда берсеннән-берсе күркәм, яңа премьерларыбыз белән сөендереп торачакбыз. Миләүшә Гальфанова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.